Әйдәле, Ақбай. Ирән син, арт аяғың бірлә тұр. Оума! Оума! Туп-туры тұр. Әйе, тез утыр. Менә шулай. Яхшы утыр. Не газаплыйсың былай син? Мин әле бик кечкенә. Мин туганга тик 2 айлап булыр. Я 3 кенә. Я кирәкми. Мин ирәнмим. Минем уйнысым килә. Шул болыннарда ятасым. Шунда аунысым килә. Ах, жүләр Мақмай. Тырыш яшьләй. Зурайғаш жайсыз ул. Қартайып қатқаш буыннар. Эш белү оңайсыз ул.